Улым, әйт әле миңа, менә безгә кешеләргә балалар ни өчен кирәк? Ә? Ни өчен без аларны азапланып үстерәбез? Җан талаша, җан талаша укытабыз. Ни өчен? Җир йөзендә әйбәт нәсел калсын өчен. Минем балам миннән яхшырак булсын өчен. Әгәр дә ул миннән начар булса, нәрсә бу? Ул бит мин үлгәнче үлә. Улым, әгәр дә син йорт салырга уйласаң, синең нигез ташларың таза булырга тиеш. Муртаеп беткән, мүкләнеп беткән таш өстенә бервакытта да йорт салып булмый. Ул йорт бүрәнәләре черегәнче менә тарала да төшә. Ә таза, нык нигез ташлары өстенә хәтта берничә тапкыр йорт салырга була. Менә мин әтиеңне, абыйларыңны шуның өчен ачуланам, улым. Әгәр дә алар таза, Нык булсалар, беләсеңме син, минем нәселемнең гомере, минем нәселемнең гомере озын булачак, улым. Аңладың? Баш селкемә миңа, аңладым диген. Аңласаң, әйт. Нык инде минем нигез ташларым. Улым. Буең озын булса да, акылың яшь шул әле синең. Ярый, балам, диген. Әгәр дә син аларның өсләрендәге мүкләрен, күгәрекләрен бераз кыргалап торсаң, алар сиңа шактыйга чыдарлар.